Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламе Татарстан баш каласы Казан шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен Татар Сайман авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Салихова Наҗия Нәҗип кызы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны әнисе Улибекова Фәрихә Умяровна, апасы Наилә Мунзафярова, сеңлесе Гөлнара Гиниятуллова гаиләсе белән племянницалары Эльмира һәм Аделия котлыйлар. Салкын карлы буранлы кышларда туган кешебез эчке яктан тулайым бу фасылга капма каршы булып тора. Яз кояшыдай ягымлы һәм җылы күңелле балам, сеңлебез, апабыз, бигрәкләр дә сөекле һәм яратылган кардәшебез булып яши. Ягымлы җанлы татлыбыз мәктәпне тәмамлап үз гомерен халык сәламәтлегендә басып торуга багышлап медицина училищесында белем алды. Тольятти шәһәрендә декретка кадәр әлеге тармакта хезмәттә итте ул. Кияүгә чыгып мәркәзебез Казан шәһәренә күчеп китте. Татулыкта алар ике алмадай кызлары Самира һәм Мәрьямны тормыш иптәше Марат белән тәрбияләп үстерәләр. Шушы матур туган көне белән дә бүген аны кабат котлап китәсебез килә һәм баналь теләкләрдән күчеп, бары яратабыз дигән хисләрне кабат белдерәсебез килә. Әйе, барыбыз да сине кадерлебез, үзенчә ярата. Тормыш иптәшең олы сөю белән, балаң мең рәхмәт хисе, әниең шиксез горурлану һәм сөенү белән, апаң белән сеңлең гаиләләре белән дә үзләрен иң бәхетле итеп санап яраталар. Син барыбызның да йөрәк түрендә урнашкан иң якын кешебез. Шуңа күрә бүген бәйрәмеңдә сиңа бары Алладан саулык сорыйбыз. Калганы синдә бар инде. Шундый ук булып кал, үзгәрмә. Үз Наҗиябез, иң кадерле һәм иң газиз. Синең һәр елмаюың, кызык сүзең, уең безгә яшәргә дәрт бирә алтыныбыз. Иң газиз кешебезне туган көне белән котлыйбыз. Сиңа диеп иң яратканыбыз бары изге теләкләрне юллыйбыз. Алар нәрсә диеп сорасалар, саулык, аны сана байлыктан. Гаилә иминлеге, мәхәббәте ташып торсын көнең шатлыктан. Кадерледән дә кадерле булып, яшә безне бары шат итеп. Язсын Раббым картлык көннәрендә яшәүләре иман белән җитеп. Балаларың исән, ирең янәшәдә, әниең дә шәк кызым дип сөеп. Апа сеңелләрең синең өчен яши бу дөньяда тик көеп. Котлы булсын йөрәгебез туган көнең, бәхетле, шат булып тик яшә. Гомер буе булсын якыннарың синең белән бары янәшә. Кадерле Наҗия Нәҗибовна, якын кешеләрегездән музыкаль бүләктә кабул итегез. Бәйрәмегез котлы булсын. Мәхәббәтнең соңгы төне, мин яратмыйм сине, ә син мине. Безнең сөю инде күптән киткән, аерылырга вакыт җиткән. Мәхәббәтнең соңгы төне, ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мине бәхетле, сөю генә китте бездән бары. Мәхәббәтнең соңгы төне, ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мине бәхетле, сөю генә китте бездән бары. Бүген мәхәббәтнең соңгы төне, кем яр итәр икән хәзер кемне? Бәхет безне әле читтән күзи, йөрәк
читтән барын эзли. Мәхәббәтнең соңгы төне ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мин бәхетле, сөюгенә китте бездән барым. Мәхәббәтнең соңгы төне ул бәхетле итәр сине, миңа бәхет бирер яңа парым. Соңгы төне мәхәббәтнең сине бәхетле, мине бәхетле, сөюгенә китте бездән барым. Мәхәббәтнең соңгы төне, мин бәхетле, син бәхетле. Мәхәббәтнең соңгы төне, соңгы төне. Бүген мәхәббәтнең соңгы төне, эзләмик без әйдә гаеплене. Аерылган хәзер инде уйлар, бергә йөргән сукмакларда. Мәхәббәтнең